Бала моңын ана белер. Бүгінгі кішкене юлдыз шығыбыз үзе спорт белән шөгыльләнә. Үзе менә дигән ашарга пешерә. Әле шул вакытта Курай белән флейтада уйнап, киләчәктә шеф-повар булу турында хыяллана. Чынлап та күп кырлы талант иясе бүген безнең ачыктан-ачык әңгәмәбезгә әзер. Әнисе белән серләрен ачарлармы? Хәзер беләбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Инде 9 яшьлек Кәримә Мостаева турында күпләр ишеткәндер. Чынлап та 9 яшь кенә булса да инде үздереп Курайда уйный. Бүген ул әнисе Гүзәл ханым белән бездә кунакта. Хәерле көн, мөхтәрәм кунакларыбыз. Хәерле көн, Ильяс. Исәнмесез, Ильяс. Эй, матур иттермен дәшүләрен кара әле. Кәримә, син бит әле Курайда гына түгел икән, бәрмә уен коралларында да уйныйсың, фортепианода да уйныйсың, флейтада да уйнарга өйрәнә башлагансың быелдан. Булар барысы да нидән башланды? Кайчан син Курайларда уйный башладың? 5 яшьтән. 5 яшьтән? Кайда булды бу хәл? Садикта. Син ашадымы? Әйе. Балалар бакчасында кулыңга алып уйный башладың. Ә нинди көйде ул? Суда. Суда изе аласыңмы? Син яраткан җырыңмы әле? Әйе. Беренче көйне ие. Садикта 5 яшьтә Альбина Мунировна Насырова, Баласитинның руководителе. Дәүләт Советы депутаты бүгенге көндә күренеп ханым. Мине күреп, әйдә Гүзәл Кәримәне Курайга биреп карыйк әле, ансамбль ясыйсы килә дип. Мәрхәмәтле кеше. Әйе, миңа предложила һәм без беренче дәресне 2 ай көтеп, август аенда укытучы гастрольләрдән кайткач, Ләйсән Нургаязовны бик көттек. Вот шул вакыттан уйный башлады. Кайдан килде соң сиңа мондый сәләт, Кәримә? Әти-әниеңдә музыкага тартылган кешеләрме? Җырлыйлармы өйдә? Юк. Юк. Чынлап моны. Синдә генәме мондый сәләт? Бер дә җырлап та йөрмиләр иде. Җырлап йөрибез инде. Музыкаль кеше димәк, Кәримә генә сезнең гаиләдә. Мин кичкенә вакытта беренче класска кергәндә музыкаль школага поступать иттем һәм әнияти фортепианога каршы килделәр һәм мине баянга бирделәр. Баянга, менә бит. Мин кичкенә генә шул зур баян белән 3 ел йөрдем мәктәпкә да, битермәдем, дөресен әйткәндә. Бәлки миннән күчкән сәләттер. Ярдәм иттең соң бу баян сезгә тормышта. Хәзер уже оныттым уже хәзер. Тотып уйнаган юк инде Кәримә каршында. Уйнаган юк. Менә белдеңме? Кәримә син инде баянчы икән. Әз генә. Инде чынлап та быелдан Кәримә флейта уен коралында уйнарга өйрәнә башлаган һәм махсус әти-әниң сиңа моның өчен Япониядән кайтарткан бу флейтаны. Сыйфатлы уен коралы, уен техникасы һәм музыканың сыйфаты булдыру өчен ни дәрәҗәдә мөһим, Гүзәл ханым? Мөһим, безнең укытучыбыз рекомендовать итү буенча без әтибезнең дусты аша Япониядә тора торган, ал кайттырдык. Әйе, әтибезнең дусты Япониядә тора, аннан алар укытучыны табып, флейта укытучысын табып Япониядә, аның белән советоваться итеп, вот безгә алып җибәрделәр. Иңештәшеп алынган уен коралы. Шунда дим әле аны иң яхшысы. Безнең илләрдә юк мул үзебезнең флейталар дип әйтик. Тавыш чыгу отличается микән әйтә алмыйм. Укытучыбыз сплав, покрытие, менә шул. Шуңа Япониядән әйбәтрәк дип. Дуслаштыңмы флейта белән Кәримә? Яратасың уйнарга? Яратам. Ярата, ул бик укытучысыннан сорап, Ләйсән Нургаязовнадан кайчан инде уйныйбыз флейтада, кайчан инде дип алҗытып, вот январь аенда уйный башлады. Курай күбрәк ошыймсың сиңа флейтамы? Курай. Курай барбыр үзебезнеке, татар башкорт уен коралы бит инде. Алар ярты дәресне Курайда уйныйлар, ярты дәресне флейтада, шуңа икесендә бергә параллельно хәзер тырышабыз алып барырга. Син әле, Кәримә, ансамбльдә дә шөгыльләнәсең икән. Алма дигән ансамбльдә, шулай бит ялгышмасам, кайда күбрәк ошый Кәримәгә? Ансамбльдә бит барбыр җаваплылык, синең артта коллектив тора, кешеләр, ә монда син сольный, үзеңне соло башкарасың, әйе. Кичкенә вакытта булганда безнең ансамбль бар иде вокалистлар белән.
Вот хәзер күптән түгел Алма дигән ансамбль җыелды. Безнең анда баянда бер егет уйный, барабаннарда, ударныйда, фортепианода бер кыз һәм менә ике кыз курайда. Партияларны ничек өйрәнәсең, Кәриме? Көннәр буе утырып, ничә сәгать кирәк аның өчен? Мин иртә торам, тиз йөгерәм. Менә кайда икән сер, иртә торуда. Чынлап та кем кояш белән торган, шул инде күбрәк эштә эшләп атыр. Фәрий мондый кыз тәрбияләгән үз өчен. Ахыргы вакытта атнаның 5 көне безнең курайга, музыкага багышлана. 5 көне бит. Ие. Синең каламысың бераз гына иптәшләрең белән уйнарга вакытлары буламы? Кала. 6-нчы яртыга кадәр мәктәптән кайткач безнең занятиялар башлана. Аннары калган үй эшләрен эшлибез дәгән. Йокларга ятабыз да тагын мәктәпкә китәбез. Шулай көннәребез үтә. Кайсысы якынрак инде? Мәктәп, музыкамы? Кәриме өчен бу Ул мәктәпкә дәгән бик яратып йөри. Яратып йөри мәктәпкә дә. Классташлары бик әйбәт балалар, укытучыбыз бик әйбәт. Шуңа бар көне мәктәптә үтә. Чынлап укырга яратасыңмы, Кәриме? Яратам. Әле 5кә генә укыйсың дип тә беләбез. Курукулая ишница була инде, ой, мурыш әйтеп әйтсәң. Эй, молодец инде. Рәсемнәрдә ясыйсың икән. Без моны да белеп алдык. Әниеңне сер иттереп әйтте, сезнең өйдә бөтен стеналарыгыз синең сүрәтләрең белән тулган. Нинди сүрәтләр ясарга яратасың? Пейзажмы, портретмы дигәндәй. Әтиәнеңне ясап куйдыңмы инде өйгә? Пейзаж. Кешеләрне дә ясыйсың, дусларыңны дадыр инде. Мастер-классларга яратабыз йөрергә. Суббота көннәрен менә курс скетчинг буенча курска йөри башладык. 1,5 ай элек. Бик шатып йөри. Нинди җырлар тыңлый Кәриме? Әгәр дә инде үзе шундый матур көйләрне курайда уйный икән, димәк инде кемнәндер үрнәк тә аладыр ул бала. Яраткан җырчыларын кемнәр? Яраткан музыкаңны инде Кәриме. Туй бие. Туй биюе. Чынлап яратасыңмы ул җырны? Кәриме, клипта төшәргә чакырганнар икән дип ишеттем күптән түгел. Еш кына чакырылган кунак музыкаль чараларда. Җәй көне 2 клип үзебез төшердек. Курай фантазиясы һәм Салих Сайдашевның вальс көенә клип төшердек. Сентябрь айында чакырылган артист буларак клипка чакырдылар төшергә Дилия Әхмәтшинның клипына. Шаян ТВга клипка төшергә чакырдылар сентябрьдә. Шаян ТВның йолдызыдыр инде безнең Кәримә шулай. Яратабыз йөрергә, чакырганда. Фамилиясын генә карагыз әле, Мустаева, безнең танылган Мустай Кәрим. Шагыйребез, язучыбыз бар, татар башкорт. Чынлап та синең сәнгатькә инде тартылышың шуннан ук сизелә, Кәримә. Кәримә исемен кем уйлады? Шундый матур исем, чын татар исеме. Анда бит әле музыкага тартылышы бар. Кәримә исеме, Кәрим Тинчурин дип йөртәләр икән менә мәктәптә, класста. Әтисе белән Кәримә туыр алдыннан дөресен әйткәндә без икенче исем белән кушырбыз дип уйлаган идек. Ну, Кәримә туыр алдыннан вот Кәримә дип килде. Ие, тушады безгә бик исем һәм Кәримнәр бик күп, Кәримә юк дип шуңа кушырга булдык.
Бик әйбәт исем булган бу, афәрин. Ниндирәк бәйгеләрдә катнашасыгыз килә, бәлки чит илләргә чыгасыгыз киләдер. Хәзер бит бар, теге балалар Евровидениесе мисал өчен, бәлки синең дә Курай белән алдыртасың киләдер беренче урыннар белмәссең. Кызык булыр иде, без теге елны октябрь аенда Сочига барып кайттык, конкурста беренче урын алды. Курайны андый җирләрдә аңлыйлармы, кызыксыналармы, ниндирәк уен коралы? Кызыксынып карадылар, бик шатты жюри. Шаттымы? Күргәннәре юк бит инде андый уен коралын күбесенең. Шулай дип уйлыйм. Бик шатлар. А былай Кәримә всероссийский, региональный, международный конкурсларда участвовать итә. Вот. Өйдә кубоклар күп, дипломнар күп. Яратып йөрибез. Вот ахыргы вакытта җитми андый конкурслар, карантин булгачтан андый әйберләрне әзәйттеләр. Бик сагынабыз. Ул атмосфера, балалар, вот шул волнение дагын, жюри каршына чыгулар бик шый. Без сагынып беттек. Мәктәптә инде син музыка дәресенә кереп тә ятмыйсыңдыр, Кәримә. Болай да биште куялармы? Кәримә үзе белән Курайны флейтаны мәктәпкә алып барып, классташларына уйнап, дәресләрдә, татар теле дәресендә бик яраталар уйнарга. Аларның классларында кемдер баянда уйный, аккордеонда уйный, кемдер скрипкада, кемдер саксофонда. Вот алар җыелышып, алып киләләр инструментларны, концертлар куеп, үзләре бик кызык үтә дәресләре. Безгә дә алып килдеме соң Кәримә үзенең флейтасын? Алып килдем. Кара нинди матур, ул чын япон флейтасы. Нинди генә сүрәтләре бар. Бу Япониядән кайтартылганмы, барысы да? Чехолны монда тиктердек, үзебез заказ аша. Әйдә безгә бер уйнап та күрсәт инде татар халык көен, Кәримә. Без көтәбез. Тамашачыларыбыз да дип әнем. Чынлап та яратып уйный инде Кәримә. Беренче караштан үз итте бу уен. Менә бит ул нинди. Üç ilişten tора бу, име? Афәрин, Кәримә. Бик матур бит. Әле быел гына өйрәнә башлаган димәссең, инде шундый оста иттер бу ни? Рәхмәт. Бик авырмы ул? Аны тотып карарга ярыймы миңа? Ниндирәк? Чынлап та японлык икәне күренеп тора. Сиңа уңышлар, Кәримә. Шушы флейтаң белән әле дөнья үрләрен яуларга насыйп булсын сиңа. Рәхмәт, амин. Без инде әйдәгез, шәйләр шәйше, әкренләп кенә мәйданда рекламада карап узыйк. Ул безнең бик күңелле. Дәмле шәйләр шәйшә, без әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә килеп керәбез. Әйсегезгә төшерәм, бездә бүген талантлы кыз, 9 яшьлек кенә булса да инде Курай белән флейтада үздереп уйнаучы Кәримә Мостаева һәм аның искиткеч әнисе Гүзәл ханым. Кабаттан хәерле көннәр. Инде бер сүзне исемә төшердем тапшыру барышында. Кәримә турында әти-әнисе ут холыклы кыз ул безнең. Үзе шундый кире диделәр. Кайда чагыланы кирелеге? Үз сүзен ахырга кадәр тота. Ахырга кадәр тота. Ишек ябык булса, тәрәзәдән керә. Кичкенә вакыттан ул характеры кире, ут, Курайда флейтада өйрәнгәндә көйләрне дәгән булгалый, җылап алганнар да була, килеп чыкмаганда, психовать итеп алганнар да була. Ярдәм итәм ул ут холканга, музыка өлкәсендә үсеш алырга. Минемчә итә. Шулай бит. Барныклык кирәк, туйган шаклар буладыр ул Курай өстәлгә. Ачуы чыгып, Курай белән мендәргә дә суккан вакытлары бар. Ачуы чыгып, барыбер куйган цельне максатына ирешеп, үз дигәненә ирешеп бара, афәри. Шулай да ул холыклы кыз һәм аңа музыкада да җиңел булыр диләр. Киләчәге музыка белән бәйләргә уйлыймы Кәримә? Кем буласың килә?
Шеф-повар. Шеф-повар. Әйе. Нинди ризыклар пешерергә яратасың? Оладушка, Оладушка, куймаклар. каймаклар, омлет. Тәмле килеп чыгамы Гүзәл ханым? Тәмләп карыйсызмы? Ял көннәрне иртә белән торып, ул безгә завтраклар әзерләп. Иң тәмле ризык шулдыр инде сезнең өчен. Әйе. Балагыз кулыннан чыккан ризыклар. Шулай да кайдан килде Кәримәгә шундый хыял? Бер караганда әти әнисе дә кулинария өлкәсендә эшләми, шеф-повар булырга хыяллана. Кичкенәрәк булганда дизайнер булам дип хыялланган иде. Аның 5 дизайнерга кадәр пожарник булам дип әйтә Яңа иде. сөндерүче, бик кыю һөнәр бит. Дизайнер булам дип, ватманнар алып кайтып, шул ватманнан киемнәр имештегеп, күлмәкләр, плащлар ясап, Хәтта. даже садикта беренче показ, минем первый показ мод дип дусларымда Әле. чакырганы бар, шул күлмәкләр әлдә Әле минем. Кәримә безнең мода стасы да менә. Менә сиңа ут холыклы кыз янгын сөндерүче дигән. Әти кызы икәнен беләбез Кәримәнең. Әтисе белән еш кына гөмбәләргә бара, җиләк җыя, нәрсә генә эшләми, шахматларда уйный. Балыкка йөриләр. Балыкка да йөри икән, әтисенең бар шөгылен яклый, хуп күрә. Әти кызы булу сезгә җиңелрәкме? Бик әйбәт. Әтисе Бик янында әйбәт. Мин бик шат бу фактка. Шулаймы? Әйе, мин бик шат. Алар бергә вакыт үткәрәләр. Алар бик якын дуслар. Әле барбер өлкән кыз булгач Кәримәне генә яратсыннар дигән уйда бардыр. Кичкенә әнеңне яраткандарны хуплыйсыңмы? Әллә бар игътибар Кәримәдә генә булырга тиешме гаиләдә? Икесенә дә генә тигез бүләбез гаиләдә. Игътибар һәм мәхәббәт икесендә тигез Икесенә бүленә, дә икесендә җитә. бик яратабыз. Икесе дә бер-берсен яраталар, алар дуслар. Игътибар миңа җитә. Игътибарыңга җитә. Димәк, шулай ярата, шулай да әнисен дә яратканнары. Чынлап та икесен дә тигез күреп яратасыз гаиләдә, шулай бит? Әлбәттә, әлбәттә. Бер-берсенә көнләшмиләрме балалар? Юк. Юк. Бергә уйныйлар дуста абый белән, апа белән әнә. Әйе. Абый белән. Бергә уйнап үсәләр. Апайсын көтеп тора, Юсуф мәктәптән кайтканны. Юсуфка конфет биргәндә ул алганчы сорый апайга. Кәримә, син инде безгә беренче өлештә флейтада бик матур гына татар халык көен уйнап күрсәтсәң, икенче өлештә инде без үзебезнең татар башкорт курайында көтеп калабыз. Әйдә, Рәхими. Алып килдеңме аны бүген безгә? Әйе. Менә бит карагыз әле нинди матур татар курайы дигән шундый чехолда, япмада ул бүген. Анда Ике курайы Кәримә әйтмешли профессионалның үзе белән ике инструмент булырга тиеш. Берсе ватылса, югалса, төшеп китсә, икенчесе үзе белән. Шуңа ике инструментны үзе белән йөртә. Менә Кәримә, син алдан күреп куючан кеше икәнсең. Фәрин. Безгә дә бүген бер матур ки уйнап китәрсеңме соң, Кәримә? Әйе. Әйдә алайса, Рәхими. Әфәрин, күгәрчен бер лидер баласын юатырга чынлап та. Әфәрин, сез дә шундый күгәрченнәр сыман матур иттереп утырасыз, кунак булдыгыз. Һәм сезгә инде Кәримә, син җайлап кына утыр, шундый бер уйландыргыч сорауны да тәкъдим итим әле. Кайсы дөнья сәхнәсендә чыгыш ясыйсы килә Кәримәнең? Лондонга. Лондонда менә. Карале, нигә Лондонда икән? Сире нидә? Аның бик Лондонга барып кайтасы килә. Хыялы бар шундый. Хыялы бар ие. Нәрсә җәйле бит анда? Матурлыгымы? Әйе, музей Гарри Поттер бар. Гарри Поттерларны карап үскән Фанат кызмы? Гарри Поттерның фанаты буларак, шул музейга бик барасы килә. Яра, Гарри Поттерны гына карадыңмы, Шүрәле белән батырларны да беләсеңме, камыр батырларыбызны? Без бик балетка йөрергә яратабыз, белә. Яра, алайса. Шулай да нинди хыяллар белән яши? Барсы да сау сәламәт булсын. Нинди изгетләр, карагыз әле. Чынлап та бар кешедә, бар нәрсәдә сау сәламәт булсын дөньяда. Әфәрин.
Сез аны нинди иттереп күрергә телисез? Киләчәктә әти әнисе. Бәхетле. Бәхетле итеп. Бәхетле булганын күрергә телибез. Иң мөһиме, кем кайда укыр, нинди эш белән шөгыльләнер, ансы уже икенче планда. Бәхетле булсын. Бәхетле булсын, исән сау булсын да, бар әти әнинең дә балаларга булган теләкләре шулдыр. Шул теләк. Ахырдан мин сиңа, Кәримә, шундый сорау бирим әле. Әниң дә кушылыр. Әгәр дә сиңа Зәңгәрсу вертолетта тылсымчы килеп, бар теләгеңне дә үтим дисә, син аңа нинди теләгеңне әйтер идең? Үзеңнең шундый сер генә булган тылсымлы теләгеңне. Сәремне ачмый әле Ильяс абый. Бөтенләй ачмыйсың моны. Әйдә аш инде. Аш инде. Сер булып калсаң алайса, тормышка ашмаячак дигән әйе. Карагыз, ничек белә, име серләрен дә сөйләмәй. Шундый серле кызмы? Кәримә. Бар хәзрәкие. Шулай да нинди тылсым булачак ул? Сез ничек уйлыйсыз, әнисе булар? Ул бик сәяхәт итәргә ярата. Шулаймыни? Сәяхәт бәлки сорар иде. Лондон дип юкка гына әйтмәгән инде. Әйе, барыбыз сау сәламәт булырга дип барлык бәйрәмнәргә теләге шул. Барыбыз әбиләр, бабайлар, әнияти, барыбыз бергә матур тату яшәргә дип шундый теләкләр әйтә. Барыбыз да исән сау булыйк. Исән сау. Шушындый матур очрашуларда әле бергә баралашып утырып, күңелле яшәп, бергә иҗат итик. Амин. Рәхмәт, Кәримә. Рәхмәт, Гүзәл ханым, сезгә. Шундый матур тапшыру өчен. Миңа Кәримә бик ошады. Калфагы да ошады. Аңа бигрәк үзе ошады. Рәхмәт, Гүзәл ханым, шушындый искиткеч кыз өчен күз тимәсен. Әле шу курайы белән безнең милләтебезне бар дөньяга танысын, Кәримә. Рәхмәт сиңа. Мин сиңа кул чабам. Афәрин. Рәхмәт. Тамашачыларыбызга, дусларыбызга зур рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Клипларыбызны караган өчен, тавышлар биргән өчен бик зур рәхмәт. I just fade away. Fade away. I feel away, yeah. I think too much. I feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull up, pull up. I love I wanna, I'm tryna feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt a little. It. Your love is fading. I feel. Татар һәм Авропа ашлары, татарча күргәзмәләр, менә дигән ял итү урыннары, татарская усадьба, кунакханә, ресторан комплексы. Бездә бар тик иң яхшыларына. Кәримә чынлап та менә дигән кыз булып чыкты. Үзенең серләрен дә сөйләде. Бу эшендә әнисе Гүзәл ханым да ярдәм итте. Әле үзенең курайы, флейтасы белән безнең татар моңнарын бар дөньяга яңратып, милләтебезне таныттырыр дигән өметтә без инде сезнең белән саубуллашабыз. Шушындый кызчыкларыбыз, йолдызчыкларыбыз үсеп торсын, булып торсыннар, ә инде ачыктан ачык әңгәмәләрдә серләр сөйләнсен. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Сау булыгыз.